Исәнмесез, эфирда хәбәрләр чыгарылышы, студияда Адилә Бирханова. Район башлыгының оешма предприятие коллективлары авыл җирлекләре халкы белән очрашулары дәвам итә. Барысы 52 җыен планлаштырылган. Җыелышларда узган ел өчен һәр тармак эшчәнлегенә йомгак ясала. Агымдагы елга бурычлар билгеләнә. Шундый халык җыеннарының берсендә район җитәкчелеге 35-нче квартал Воздвиженка, Карамалы һәм шәһәрнең үзәк өлешендә яшәүчеләр белән очрашты. 35-нче кварталда шәһәрнең үзәк өлешендә хәл итәсе нинди проблемалар бар, халыкны нәрсә борчый, шулар һәм башка мәсьәләләр хакында халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы чыгышында махсус хәрби операция темасы кызыл җеп булып барды. Ир-атларга һәрдаим гуманитар ярдәм озатылуы хакында да әйтеп узды. Лучшие сыны нашего района, нашей страны самоотверженно выполняют свой воинский долг, с честью решают поставленные задачи в зоне специальной военной операции. Мы вместе всеми это проходили, и контрактная служба, и мобилизацию, значит, и добровольцев отправляли. Сегодня более 350 парней находятся на линии фронта. Район башлыгы ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, Зәйнең эре оешма предприятиеләре эшчәнлегенә йомгак ясады. Узган елда төзелгән мөһим объектлар һәм 2024 елда район буенча башкарылачак төзелеш эшләре хакында әйтеп узды. С этого года, значит, Алаберса к пляжному сезону уже берет на себя подготовку пляжа Технониколь. Это их инициатива. Андрей Валерьевич Мамонтов сказал, что сам будет содержать, обновлять, где надо красить, где надо подкрашивать, значит, подремонтировать. Это здорово, большое ему спасибо. Шәһәр хуҗалыгы буенча башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова чыгыш ясады. Ул юлларны төзекләндерү, тротуарларны чистарту эше турында шәһәр яшеллеген кайгырту мәсьәләләренә аерым тукталды. Үз участогындагы җәмәгать тәртибе оператив хәл хакында участок вәкаләтлесе Радик Фәрхетдинов чыгыш ясады. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Җыелыш бер төркем актив зәйлеләрне хөрмәтләү белән дәвам итте. Хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрүчеләр Разиф Кәримовның рәхмәт хатына ия булдылар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Район башлыгы Акурайт Уилс Русия заводында эшләүчеләрне Зәйнең социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. 2024 елга куелган бурыч максатлар белән уртаклашты. Махсус хәрби операция хакында да әйтмичә калмады. Хәрби егетләр өчен районда әзерләнүче гуманитар ярдәм төрләре хакында да сөйләде. Организован десятки рейсов гуманитарной помощи мобилизованным солдатам, жителям Луганской области доставлено в общей сложности 300 тонн товаров первой необходимости, в том числе 11 единиц автотранспорта, 210 электроэнергогенераторов, тепловых устройств и насосов, продуктов питания, одежды, средств гигиены, реабилитации, десятки тысяч метров маскировочных сетей и окопных свеч. Биредә барлыгы 500-га якын кеше хезмәт куя. Завод тәгәрмә җитештерү буенча тулысынча заказ белән тәэмин ителгән. Алар КАМАЗ, ВАЗ, НИФАС заводларына тәгәрмәчләр ясыйлар. Шулай ук Белоруссиягә дә товар җибәрелә. Предприятие эшчәнлеге белән заводның башкарма директоры Кирилл Катышев таныштырды. 2024 елда предприятие алдында җитештерү һәм сату күләмен арттыру, чыгымнарны киметү, хезмәт һәм куркынычсызлык шартларын яхшырту, продукциянең яңа төрләрен үзләштерү бурычлары тора. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 25 гыйнвар Россиядә студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Зәйнең политехник көллиятендә бу бәйрәм аеруча бер җанлылык белән үтә. Бүгенге көндә биредә 539 студент һөнәри белем ала. Студентлар көненә багышланган чарадан безнең репортаж. Зей политехник көллиятендә студентлар көне биредә укучылар аны ел саен үзенчәлекле итеп уздыра. Уку йортында 539 студент төрле һөнәри юнәлеш буенча белем ала. Икенче курс студенты Мария Захарова өчен бу гади көн түгел, иртәдән котлаулар кабул итә башлаган. Студентлар көнен бик кайфлы эмоциялар белән каршы алабыз. Мин бик күңелле, бик әйбәт, рәхәт. Хәзер выступай итәбез. Район башлыгы да рәсми котлауга кадәр үзенең хәтерендә матурчыр булып калган студент елларын искә төшерде. Егетләр кызларны бәйрәм белән котлап киләчәктә уңышлар теләде. Политехник көллияте сезгә ныклы белем алыр өчен бөтен шартлар тудырылган. Тырышып укыгыз, һәрбер көннең кадерен белегез, бер-берегез белән аралашыгыз, яңа дуслар табыгыз.
Берді алған білімлеріңіз алдағы тұрмышыңызда әр уақытта да керек болашақ. Студентлар бәйрәме аларның ыгы-зыгылы тормышыннан күңелле видео язмалар, шаян сүзләр, җыр һәм биюләр белән дәвам итте. Бу кичәдән соң күллиятның 1-2 курсында укучы студентлар ел буена җитәрлек көч һәм дәрт тупладылар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей политехник күллияты хәрбиләребез өчен актив ярдәм итүчеләр рәтендә хәзер киләсе гуманитар йөкне озатырга әзерләнәләр. Укытучылары җитәкчелегендә студентлар җылыту мишләре ясыйлар. Уку йортындагы эш барышын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Берсе тише, икенчесе эритеп ябыштыра. Зейнең политехник күллият студентлары махсус хәрби операциядәге ир-егетләр өчен җылыту мишләре ясыйлар. Бу эшне тиздән эритеп ябыштырушы дипломын аласы 3-нче курс егетләренә ышанып тапшырганнар. Окопларда күчереп бертергә була, авыр түгел, җиңел. Соляркада эшли, чәй җылытырга була, ашарга пешерергә була. 50 квадратный метр получетны җылыталар. Соляркага экономия, утын эзлисе юк. 3-нче курс студенты Дамир Мәрдәнов эшне зур җаваплылык белән башкара. Эритеп ябыштырырга да остара, изге күмәк эштә дә катнаша. Приятно нам. Ну, все равно, как бы наши старания, наша работа. Если это будет кому-то помогать, это очень хорошо. Мондый мишләр җиңел һәм уңайлы, авырлыгы 5-6 килограмм. Бер урыннан икенче урынга күчереп йөртергә дә була. Иң мөһиме төтенсез эшли. Ризык җылыту шул ук вакытта юеш киемнәрне киптерү өчен дә кулланырга мөмкин. Менә монда дистопливо, солярка саласыз. Ну, горелка белән поджигаете, моннан у кабана, и моннан дымоход, и моннан чыгып китә. Ә моннан тип җылылык чыга. Зей политехник күллияты хәрбиләребез өчен актив ярдәм итүчеләр рәтендә моңа кадәр 11 буржуйка әзерләп җибәргәннәр. Бер атна эчендә 16 кечкенә мич ясарга ниятлиләр. Материал белән исә хәйриячеләр булышлык итә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей туган як тарихын өйрәнү музеенда рәссам Сергей Цыганов күргәзмәсе ачылды. Остаз белән очрашуга аның талантын хөрмәт итүчеләр килде. Күркәм чарадан безнең репортаж. Ул үзенең картиналарында туган як табигатын, шәһәр урамнарын, җәйгә дәшүче чәчәк бәйләмнәрен сүрәтли. Рәссам Сергей Цыганов аларны зур осталык белән башкара. Шушы көннәрдә аның иҗатына 45 ел тулды, ә үзенең 65 яшын каршы ала. Шул уңайдан туган як тарихын өйрәнү музеенда картиналар күргәзмәсе ачылды. Остазны гомер бәйрәме белән котларга район җитәкчелеге дә килде. Я восхищаюсь всегда людьми, которые могут передать в своих работах то, на что мы порой вообще не обращаем внимания. И только они позволяют нам остановиться и посмотреть, как прекрасен наш мир. Вам огромное за это спасибо, что вы приобщаете нас. Была память, всегда была память о вас, как о великом художнике на Заинской земле. Шулай ук рәссамны шәһәр сәнгать мәктәбе коллективы дуслары, якыннары тәбрикләде. Музейның өлкән фәнни хезмәткәре Людмила Симонова кышкы зәмхәрир суыкта Сергей Цыгановның туган як табигатын ясарга чыгуы турында сөйләде. Күңел чагылышы дип исемләнгән күргәзмәдә рәссамның 20дән артык иҗат җимеше урын алган. Алар арасында хөрмәтле ветераныбыз Анна Моисеева портреты күпләрне сокландырды. Чарага килгән һәр кунак Сергей Цыгановның картиналарын карап хозурланды. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейнең юхиди хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлдан баручы транспорт чараларын туктатып тикшерде. Нәтиҗәдә 9 кагыйдә бозуга чик куелды. 25 гыйнварда Зейдә тоннель операциясе узды. Тикшерү барышында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен 9 шофер административ җаваплылыкка тартылды. Шуларның берсе техник яктан төзек булмаган транспорт чарасы белән идарә иткән. Өчесе йөк ташу кагыйдәләрен бозган. Куркынычсызлык каешын куллану кагыйдәләрен бозган һәм йөртү таныклыгы булмаган килеш руль артына утырган берәр шоферга штраф салынган. 3 машина йөртүче ОСАГО именият полисына кертелмәгән килеш руль артына утырганы өчен. Шулай ук техник төзек булмаган килеш транспорт чарасын юлга чыгарган өчен вазифа изат административ җаваплылыкка тартылды. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам. Файдалы һәм хәерле яллар сезгә.